Азык тилектән торган 638 тартма Питрәч районына 4-нче транш белән кайтты. Аны гадәттәгечә район администрация каршындагы үзәк мәйданда бушаттылар. Тартмаларны 21 авыл җирлегенә тараттылар. Күн авыл җирлегендә яшәүчеләр дә 4-нче тапкыр мондый ярдәм алалар. Мин многодетный семьяда 3 бала үстерәм. Безгә бу ярдәм бик кирәк. Хөкүмәткә бик зур рәхмәт. Мин пенсионерка. Хөкүмәтебезнең башлыкларына бөтенесенә дә бик зур рәхмәт мондый ярдәм биргән өчен. Безгә бу ярдәм бик кирәк. Монда коронавирустан зыян күргәннәргә 16 тартма кайтарылган. Аларда иң кирәкле продуктлар. Бу макарон, май, төрле ярмалар һәм башкалар. Bu инде мохтаҗ кешеләргә бирелә, 65 яшьтән узган пенсия алган кешеләргә бирелә. Инде алар үзләре дәгән президентка дәгән, Илһам Илгашка дәгән бик зур рәхмәтләрен белдерәләр. Барлыгы ярдәм янәшә акциясе тормышка ашырыла башлаганнан бирле районга 2552 тартма кайткан. Гуманитар ярдәмне таратырга авыл җирлеге башлыкларына волонтерлар да булышты. Районда барлыгы 117 волонтер бар.